Сабинского района «Рейд!» Равнение на середину. Товарищ капитан, команда юных инспектора движения Сабинского района для участия в районном конкурсе «Безопасное кольцо» построена. Руководитель, организатор данных мероприятий, преподаватель организатор ОБЖ Сабинской гимназии, лейтенант запаса Айлиев. Здравствуйте, юные инспектора движения! Здравствуйте! Вольно! Команда вольно! Команда рейд! На флаге Российской Федерации и Республики Татарстан мир! Әзерләп балаларына килгән өчен безнең инде 21 мәктәп, аларның 84 бала шушы юный инспектор движения конкурсына килгәннәр. Молодцы. Әзерләнгәннәр дип өмет итеп калабыз инде. Юл йөрү кагыйдәсе яшьтән үк күңелгә салынырга тиеш. Бу инде знаклар белү, велосипедта йөрү, шундый тәҗрибәле тутырып, шушы конкурста катнашыла. Шушы конкурста катнашып, җиңгән команда республикага әзерләнеп, республика күләмендә яхшы урыннар алырга язсын инде. Безнең Гөлназ Вахиевич командасы ел саен 10лык призга керә. Рәхмәт безнең районны шәп күтәреп катнашкан өчен. Хөрмәтле кунаклар, җитәкчеләр, хөрмәтле җитәкчеләр, сезнең барыгызны да бүгенге зур бәйрәм белән котлыйм. Һәм сезгә ныклы сәламәтлек, имин киләчәк телим. Бүген безнең монда 21 команда килде, шулай бит. Һәм шулай ук велосипедта йөрергә яратучылар бар монда, бөтенегездә. Шулай ук сәнгатьтә катнашасыз, бик акыллы сез, сезнең конкурслар төрле-төрле, шулай бит. Бары тик 6 командага гына призлы урын биреләчәк, шуны беләсез. Сезгә ышанып тапшырган, менә шушы миссияне тапшырганнар, мәктәбегез, сезнең өчен борчыла, әти-әниләрегез, дулкынлана җитәкчеләрегез, иптәшләрегез сездән җиңүләр көтеп калалар. Матур итеп үткәрик, барыбызга да иминлек, тынычлык. Башлап местного отделения Сабинского района движение первого Хазиеву Юнару Даровичу. Хәерле көн, хөрмәтле җитәкчеләр, хөрмәтле укучылар, хөрмәтле наставниклар, остазлар, педагоглар, коллегалар, барыгызга да сезнең белән бүген бик матур чарага җыелдык. Бу чара инде традиция. Алдынгылар хәрәкәтен барыгыз да беләсездер. Безнең инде 1 сыйныфтан алып 4 сыйныфка кадәр ул Орлята России һәм инде 5-тән 11 сыйныфка кадәр движение первых активистлары. Димәк инде безнең юл йөрү кагыйдәсе дә алдынгылар хәрәкәте белән бер юнәлеше булып тора ул аның. Менә юл йөрү инспекторлары, ГИБДД инспекторлары, юл йөрү куркынычсы оешмасы бергә матур чаралар үткәрә. Шулай ук инде безне дә чакыралар, алар зур ярдәмчеләр безгә. Бу инде чараның максаты да юл йөрү кагыйдәләренә тирәнрәк төшенү, шушындый зур тормыш юлына әзерләү, чөнки сәламәтлек, куркынычсызлык безнең инде тормышта иң зур бурыч булып тора. Если вышел на дорогу, знай, ты не один. Наш совет немедленно тебе необходим. Он тебе Давай, давай.